Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хызур ТВда сезнең белән мин, Резида Саляхова. Хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен башлый. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Риваят төрки халыклар этникасы һәм һөнәрчелеге ансамбле вәкилләре, әлеге ансамбльнең җитәкчесе, солисты, борынгы музыка уен кораллары коллекционеры Руслан Габитов һәм әлеге ансамбльнең администраторы, солисты, музыканты Илмир Ямалов. Әссәламу алейкум, егетләр. Ничек килеп җиттегез, ничек хәлләрегез? Аллаһка шөкер, яхшы барсыздар. Ярар. Егетләр, менә әлеге этно ансамбльне оештырып җибәрергә нинди сәбәпләр этәрде сезне? Ник менә, гомумән иң башыннан ук этно коллектив булып җыелыштыгызмы сез? Әллә башта фольклор ансамбле идегезме? Әйе, безнең оешу тарихы бар инде, әлбәттә. Бик кызыклы. Без Илмир белән баштарак сырный ансамбль вәкилләр, солистлар. Әйе. Менә шулай туры килде, без инде үзебезнең ансамбль оештырдык. Башта фольклор юнәлешкә аяк бастык, без Ринат Гыйләҗев ярдәме белән сырный ансамбль белән. Шуннан соң төрле сәбәпләр аркасында башта Руслан әкрен генә үз юлына китте. Шуннан соң мин үз юлыма басып, менә ничектер шулай язган, күңел җибәрмәдем. Мин аннары тагын этно төркемгә килеп эләкте. Менә сорауга тагын тагын әйтәсе генә килә. Башта әйе чынлыкта җыелгач, ансамбль үзенең юнәлешен эзләде. Улай бер бар. Ничәнче еллар инде бу? Без оештык 11 елда, без 1-2-3 еллык кына без төп фольклор, эстрада фольклор дип атасак була. Фольклор театры дип атасына була. Алай. Безнең ул юнәлеш хәзер дә бар әле. Ләкин хәзер без башка юнәлешне өстенрәк күреп эшләп киләбез шул елда. Бу инде этно төркем атала. Ә ни өчен риваят? Риваят, ни өчен риваят? Чөнки безнең максатыбызга туры килә бу атама. Риваят тәрҗемә иткәндә рус теленә ул предание. Аны күкше легенда дия. Ләкин ул күбрәк предание туры килә. Без менә борынгыдан күчеп килгән бүгенге көнгә кадәр сакланган тарихи ниндидер әсәрләр, йолалар, җырлар, биюләр, уен кораллары булар барсын да безнең максат сакларга, һәм инде күтәрергә. Шул нәрсә. Максат безнең. Гадиерәк фольклор ансамбль белән чагыштырганда безнең һәр вакытта кай вакытта әйтәләр мәсәлән. Аермагыз нидә? Әйе, ошаган дип әйтәләр, кай вакыт киресенчә умәнди. Безнең бердән-бер беренче юнәлеш ул тере музыка уен кораллары белән тарихи музыка уен коралларын күрсәтү. Анда мәсәлән җәяләр дисеңме, борын сыбызгылар дисеңме, тагын катлаулырак уен кораллар, гадиерәк уен кораллары дисеңме. Иң беренчесе үстенлек күрәбез тере тавыш кешегә яңгыратып карарга. Чөнки кеше сусаган бу әйбергә. Әйе. Гомумән, әгәр сөйли башласак, эшчәнлек турында, ой, ярым сәгать кенә җитмәс дип уйлыйм. Шулай да. Ә менә шушы уен коралларында, борынгы уен коралларында кем өйрәтә сезне уйнарга? Үзегез өйрәнәсезме аны? Чит илләрдән алып кайтасызмы? Каян алып кайтасыз? Каян башланды бу коллекция җыю? Беләсезме, бу үзенә бер яшәү рәвеше дип әйтер идем мин. Без менә иртән торабыз, менә нәрсә белән шөгыльләнәбез. Бүген шушындый уен коралын өйрәнәм яки анда әсәр яздырам, тапшыру яздырам. Көндә менә шушы эш безнең, көндәлек эш безнең, эзлекле рәвештә. Әйе. Ничек итеп өйрәнәсез сез аны? Менә интернеттан күрәсезме аны? Әлбәттә. Biz инде эндәшәбез үзебезнең музыкантларга. Һәрбер кеше үзенең юнәлеше буенча эшли. Башыннан башласак, әйтергә кирәк, без профессионал музыкантлар ансамбльдә. Һәм һәрберсенең үзенең юнәлеше бар. Кемдер баянчы, кемдер җырчы, кемдер биюче. Ләкин ансамбльдә шундый универсаль булырга туры килә. Җырлаучы да, биюче дә уен коралында. Менә биюче кызыбызга өйрәтергә туры килде Курайда уйнарга мәсәлән. Мәсәлән, минем база бар. Синең база инде бөтен уен кораллары. Кайда булсам башланган, мәсәлән, Курай, минем беренче уен коралы Курай иде. Шуннан әкрен генә менә шулай күрә, үзеннән өйрәнә. Русланның сүзен дәвам итеп кенә. Белмәгән җирләрдә без сөрөс фольклор экспертлардан менә монда ничегрәк уйнарга кирәк. Безнең булды бер хата дип әйтсәң дә дөрес булмас инде. Гыжык уен коралында үзебезчә уйнадык, ничек күргәнбез. Үзебезнең фольклорчы Геннадий Макаров күрсәтте, ничек дөрес тотарга, шул мәсәлән кылын. Ул бик күп шундый тәҗрибәне өйрәнә эшли. Димәк, бездә өйрәнерлек кешеләр бар безнең Татарстанда. Әлегә бар. Ул бармак белән санарлык, ләкин ничәдер
күпмедер вакыттан соң алар калмаска мөмкин. Шуңа күрә Менә сез буласыз инде өйрәтүчеләр аннары. безнең максат Өйрәнеп калып, без алга таба әйе, шушыны халыкка җиткерү. Чөнки язучының шундай бер баты, уйлаган әйберсен язырга тиеш, язып, аннары чыгарырга тиеш. Чыгаргач кына халык аны алып укый ала. Шуның көк музыка уен коралы тәк торырга тиеш түгел, ул уйналырга тиеш. Әйе, бәлки киләчәктә сездән инде дә булса әсбап чыгарырсыз әле шушы борынгы уен коралларында уйнау буенча. Бәлки, ләкин без тәҗрибә тупларга. Резидә мин куркам, чыкмады микән инде Руслан шундый әкрен генә төпләп, адымлап кына ясый. Кайдадыр ятадыр да ул әсбап. Шулаймы? Ярар, безгә дә күрергә насыйп булсын инде Алла берсә. Без сезне телевизордан да еш күрәбез, клипларыгыз да бик кызыклы. Быел менә шәхсән үзем сезне республика ифтарында күрдем, чыгышыгызны бик күркәм, субханалла. Тагын нинди чараларда чыгыш ясыйсыз? Безнең эшләү юнәлешебез берничә юнәлештә эшлибез. Без шуның бер юнәлеше дини музыка. Бәйтләр, мөнәҗәтләр башкалар. Әле безнең өчен бу яңалык ниндидер? Әйе, Безнең өчен түгел, ул тамашачы өчен дә яңалык, чөнки без үзебезне бу юнәлештә кирәкле дип санадык. Менә сиңа карасаң, бар фольклор ансамбльләр, бар башка ансамбльләр һәм дини юнәлешкә ничектер аз әһәмият бирелгән. Юнәлешне үстерергә кирәк безгә. Материаллар бар, шулай ук экспертлар, фольклористлар бар. Без шул материалны алып эшләп, шуны ифтарларда, кайдадыр дини мәүлидләрдә, мәсәлән, мәскүләргә барып кайтып күрсәтергә насыйп булды һәм тамашачы беләсезме, ниндидер бер тәмлелек белән кабул итеп алды, чөнки бу безнең өчен дә имтихан булды. Әле бит кирәк, без дөрес барабыз микән, халык дөрес кабул итәр микән, аннары тәнкыйтьчеләр бик күп, алар ничек әйтер микән дип. Аллага шөкер, барысында уңышлы үтеп, алга таба бездә ышанып калабыз, киләчәктә үсеш булыр дип алабызса. Тәнкыйтьчеләр дидегез. Әлеге юнәлеш әле үсеп кенә килә, тәнкыйтьчеләр инде бар, шулаймы? Тәнкыйтьчеләр сез булмый бит. Шулай. Тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән бит Габдулла Тукайда. Кемнәр соң алар тәнкыйтьчеләр? Алар дини әһелләрме? Дин әһелләре. Гади кешеләрне алып зур Түрәсенә дәрәҗәле түрәгә кешеләр хәтле. тәнкыйтьли үзенә күрә. Но шулай да Һәм һәрберсе тәнкыйтьсез. хаклы әйтергә. Сүз уңайына әйтергә кирәк, бездә тәнкыйтьләү мәдәнияте кергән икән. Тәнкыйтьләү өчен мин уйлыйм, иң башта әфәрин, егетләр, менә шулай. Ләкин менә бу юнәлешкә барып карагыз дип әйтергә кирәк диген. Ә бездә эшләү башлау белән, сезнең костюмнар менә булай начар. Без аны кабул итәбез, дөрес кабул итәбез. Без чөнки профессионаллар буларак безнең үсешкә ул бик әйбәт адым ясарга. Үпкәләмисез, нитмисез инде, рәнҗемисез. Без кабул ничек барышлар кабул итәбез. Мин кайтып җырлыйм, әлбәттә. Ләкин ул үтә торган әйбер. Юк, сез аны кабул иттегез дә оныттыгызмы? Әллә инде камилләшергә тырышасыз? Без аны салып куябыз менә компьютерга. Һәм инде шуның берничә тәнкыйтьне җыябыз да, һәм инде нәтиҗәгә килеп без аны камилләштерәбез. Шул уен коралы, мәсәлән, кай вакыт тәкъдир иткәндә без әйтәбез бер төрле, безгә әйтәләр, аны бит алай түгел, менә булай дип әйтергә кирәк. Без аңлашылды. Костюмнарга кагылышлы. Менә монда бизә үрнәге, ул безгә хас түгелдер. Киләсе костюмны тектергәндә без инде аны күзгә алабыз әлбәттә. Аңлашылды. Сезнең ансамбльнең бер тату гаилә дип әйтергә буламы? Әллә инде төрлесе төрле якка өстәрйме? Менә Руслан җитәкче буларак бу сорау сезгә. Юк, тату гаилә әлбәттә. Менә безнең ансамбльдә бер кешедә бер артистта юктан гына килгән кеше түгел. Һәрберсе үз эшен ярата, һәрберсе үз эшен белә. Һәм инде халык авыз иҗаты үзенең тарихын, мәдәниятен яраткан кешеләр барсы да. Монда гади кеше эшли алмый. Димәк, аларны менә шушы тарихка, йолаларга мәхәббәт берләштерә. Мәхәббәт берләштерә. Безнең ансамбльдә киткән очракта да безне күп дигән артистлар булмады. Алар китәләр кемдер инде. Гаилә зураю мәсәлән сәбәбе булырга мөмкин. Кемдер башка юнәлештә эшли, ләкин без һәр вакытта алар белән элемтәдә торабыз, аралашабыз, ярдәм итәбез. Сез аларны җиңеллек белән җибәрәсез, Руслан, әллә боздың бит бөтен нәрсәләрне. Һәр кешенең үзенең тормыш юлы бит инде. Аны китмәй дип түгел, китә, ләкин ул вакытта шул вакытта ярдәм итеп. Бар музыкантлар, мәсәлән, язмалар яздырырга кирәк, куллар җитми, кеше җитми, безнең үзебезнең ансамбльдә эшләп киткән егетләргә мөрәҗәгать итәбез, алар безгә килеп яздырышалар, мәсәлән, гадигән алганда. Шулай ук була экстренный дип атала бит, артист халкының була, үзегез беләсез, төнге 3тә шалтыраталар, иртәнге 5тә сәхнәдә торырга. Менә андый вакытларда әлеге артистлар шулай ук балаларын каяда куеп, башка эшләрен ташлап киләләр ярдәмгә, бик рәхмәт аларга. Бу чакта рәхмәт дип әйтәм. Илмир шуңа үрнәк. Шалтыратып, Илмир бу килергә кирәк, шуны мин авылга кайтып киттем. Руслан, яхшы.
1 сәгать Күзен жыртып. әле 1 сәгать калган чарага. Руслан мені шылтырта. Біз инде андай бер нәтиҗә шаяртып калмыйбыз. Аха, кирәк икән, барга кирәк. Бүтәнчә булмый, чөнки бу Шәхсән син дә шундыймы, Эльмир? ансамбль изе. Сорауны тәгаенләп әйтсәң, Суга бурын җибәрү. Суга калу гадәте юк инде. Әйткән сәгатькә киләсең. Инде үзең беләсең, синең белән эшләгән бар, безнең сәхнәләрдә алып барган бар. Соңга олу гадәте минем бар, чөнки мин ябалак. Минем бар шундый бер гадәтем. Минем төнге продуктив вакыт кичкә як, мәсәлән. Аңлашылды. Егетләр, без сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Хәзергә даими сәхифәбезгә тукталыйк әле. Bismillahirrahmanirrahim. Birinchidan, kishi uyga biror kishining uyina qo'noq bo'lib kelar ekan. Eng g'adatiy narsa bizda endi isanmisiz deylar. Bizning musulmon dini, islom dini bo'yicha biz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, sizga salom bo'lsin, barakat bo'lsin deb kirga teyish yurt xo'jasining uyina. Bu birinchi adab. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, bir-biringizga salom berigiz. Salam ishdagi bo'lgan oshlanishuvni, xusitlikni bitiradi. Ham salam agardan bir musulmon ikkinchi musulmon qo'lin berib salam bersa, ularning gunohlari mana og'ochdan eshik qo'yila, kuz kuni hozir bizning qo'yila, og'ochdan butun yaproqlar. Shunga shekilli kishining gunohlarida qo'yila ekan salam bergach. Shundan boshlag'ız deydi Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Kishining uyina kirgach. Ham endi xo'ja qayda o'tir deb aytay ekan, shunda o'tirga kerak. Mana men turga o'tirasim keladi deb tugul. Qoya o'tirta ekan, shunda o'tirasan ekan. Adabni saqlab. Ham endi bismillah deb butuni biz xo'ja oshiy boshlag'achqina, butuni biz bismillah deb oshiy boshlaymiz. Ham endi o'zimizning yonida bo'lgan narsaga oshiymiz. Tiginda bo'lgan narsani terga kerakmi? Bu adabsizlik. Tigindan bundan tutib rizqni oshav adabsizlik. Mana shunda saqlarga kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, yurtqa kiruvchi har bir kishi taqdim etilgan o'ringa o'tirsin dedi. Ya'ni o'zi saylagan o'rin tugul, xo'ja taqdim etilgan. Chunki xo'ja o'z yurtini yaxshiroq biladi dedi. Yarar, onlari ruxsatsiz ikki kishi orasida o'tirmasqa dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Agar ikki kishi oradan kelib oralarına o'tiruv adabsizlik. Boshqa siraga kerak. O'tirga yaraymi yo'qmi? Agarda 3 kishi tag'in bir adablardan qo'noqqa borganda 3 kishi orasida bo'lar ekan, 2 kishi ayrim sirlashib o'tirgan teyish tugul, bu adabsizlik. Tigi o'ylashaq mening turimda o'ylashalar. An tigi ko'ngilida ninder bir uyalıq hissi barlıqqa kela, kitirga tilaga barlıqqa kela. Ham endi agarda boshqa tir millat ahillari bo'lsa, ular o'z tilida so'rashirga tugul, nindi tilda qaralgan. Masalan, biz Rossiyada turamiz ekan, ko'pchilik rus tilini bilalar ekan, shul tilda so'rashirga tegishlar. Yarısı tatar tilida, yarısı rus tilida tugul. Ya'ni orasida bir til bo'larga tegish, bir-birini anglarsin ishonlar. Agarda ular bir-birini anglamasinlar, ular o'ylarlar, ana bular bizning turda so'rashlar ekan deb. Onday tur shik kirmasin ishon. Shayton onları o'zi ishini ishlab vasvasa qila, sen turda so'rashlar ular, sen turda aytalar anda. Ular bir-birisidan pishildab quloqqa so'rashlarga yaramay, bu adabsizlikka kiradi. Ham endi muhtaram jamoat ketganda, mana hozir men turdimda ketdim tugul, ruxsat so'rab ketirga kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan, uyga kirgan vaqtda ruxsat so'rab kirigiz, bismillah aytib, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb salom berib kirigiz. Ketganda da ruxsat so'rab ketigiz deb aytdi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ham endi yoq-yoqqa qaramag'iz. Yurt xo'jasining birakda bola xotini, qizlari alarga, shit xotin qizlarga, shit qizlarga qarovni tiygan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qo'noqda bo'lganda, ketganda da, kirganda da boshlig'izni
теге иеп, өзінің теге татарлар айтмышлай қонақ болсан тыйнақ бол, тыйнақлығын сақлап, кіргенде де шыққанда да шу тыйнақлық белән кірерге керек. Чөнки кешеләр өзінің mana шушы намуслыгын саклау ол ислам диненең негезе булып тора. Инде безнең татар халкында ул бигрәк тә таралган. Җыелыш тамамлангач, мәҗлес тамамлангач, кунаклар таралыр алдыннан дуга кылу. Коръан укып, матур итеп дуга кылу. Бу күркәм гамәл булып санала. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәтеннән булып санала. Мен шушындый кыскача гына кеше үзен ничек тоторга тиеш кунакка барганда. Кыскача гына насихат сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Риwayat этно ансамбле егетләре. Егетләр, менә гадәттә яшьләрне тарих белән кызыксынмый диләр. Сез инде күп кенә яшьләр белән, күп кенә балалар белән аралашкан кеше буларак, аларны шушы тарих белән кызыксындырган кеше буларак, таныштырган кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Чыннан да балаларның бер дә кызыксынуы юкмы тарих белән? Юк, әйтмәс идем, яшьләр арасында төрлесе бар. Төрле юнәлештә эшләүчеләр бар. Һәм тарих белән кызыксыну, милләт тарихы белән, киләчәге белән кызыксынулар бик күп. Менә шул әйтик, сәләт оешмасы, башка дини юнәлештә, мәчетләрдә булган яшьләр алар кызыксыналар тарих белән. Син хәзер ерактан башладың, беләсеңме, монда нәрсәдә бетерә кирәк. Тарихны уятыр өчен нәрсәдер кешене итерергә итеп. Шул китапларда актарган өчен. Мәсәлән, Ренат абыйның бар биде шундый бер гадәте, ул әйтәдер, менә Нурихан Фаттахның шу китабында менә бу уен коралы менә булай тасвирланган дип. Ишеннән дә ачып карыйсың, менә булай үзең аңлыйсың. Шулай бәлки баланы тарихка өйрәтергә тоттырасың Курай. Әкрен башта ул Курайны сыбызгы буларак кабул итә. Аннары уен коралы буларак, аннары уларның милләтенең дәвамчысы буларак ул бит Курай синең уен коралы. Менә вакыт ягы бердән. Шул балаларга без куркабыз ничектер яхшы сыйфатлы уен кораллары бүләк итү. Бүләк итәргә, аннарсын Туган көнгә белмибез нәрсә бүләк итә. Бүләк итик, яра музыка юнәлеш булмасын. Шул ук башка китаплар дисем, рәсем ясатан китаплар. Аннарсын балаларына йөртергә кирәк, шундый зәвыклы концертларга йөртергә кирәк. Күреп исәргә тиеш. Белергә тиеш, сеңдергә тиеш. Менә мәсәлән без мәктәпләргә концертлар белән барабыз. Узган елларын барадыр. Һәм дә концертлардан соң балалар киләләр. Кызыксыналар, сорыйлар, әйбәт. Безгә шундый отзыв яздылар, рәхмәт хатлар яздылар. Менә сезнең концерттан соң безнең балалар музыка мәктәбенә язылдылар. Менә бит. Музыка уен коралларында Димәк, сез максатыгызга ирешеп барасыз. Әйе. Безнең гадәттә 45 минутлык әзерләнгән программабыз сәгать ярымга сузыла, чөнки чыннан да балалар китә алмый. Костюмнарны каралар, кемгәдер менә бу кул эшләренә, димәк бу сәнгатькә тартын бала. Ул карый инде алкалар, кызларның инде ул шу алкаларның инде һәр вакыт безнең шәптер. Иң ялтыраган әйтәләр бит. Шуның кебек. Менә мәктәпләрдә йөргәндә мондай бер бар. Мин уйлыйм, без кызыксындырабыз. Мәктәптән тыш, шулай ук без бит инде Татарстанда, Казанда яшәгән җайларга ул яктан Татарстанга бик күп вәкилләр килә, төрле милләтләр, бу шул чит илләрдән килүчеләр дигәнме, Россиянең төрле төбәкләренә. Без аларга татар сәнгате, мәдәниятен күрсәтәбез һәм кайберәүләр килеп әйтә, менә бит минем туганнарым арасында татар бар, шуның хәтле миңа якын дип әйе, чыннан да. Мәсәлән, минем балам укый торган мәктәпкә менә Риwayat этно ансамбле килми. Мин аны кая алып барырга тиешмен сезне күрергә? Зәвыклы концерт дидегез. Кая күрсәтәләр ул? Директор киләсез, менә әлегә чакырыгыз Риwayat этно төркеме. Бу чакта әти, әни кызыксына үзенең балаларына, чөнки мәктәпләрдә бар шундый мөмкинлек артистларны чакырырга. Бу чакта түләү турында гомумән сөйләшергә кирәк түгел. Теләге булган һәр мәктәп үз җаен таба. Анда безнең бар бит артистларның бартыр дигән әйбер. Без киләбез бушка эшлибез. Аның карамында мәктәп безне икенче юлы нәрсә беләндер ярдәм итә. Әйе. Безнең бердән бер уңай теге дәрәҗәгә җитүебезнең нәтиҗәсе, ул да булса без кеше белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Бер кем белән дә талашкан юк, Аллага шөкер. Хәтта була бит инде, тормыш бит инде ул. Була кайбер әйбер әйтә. Әйе, сәнгать. Үзебезнең арада нәрсә генә булып бетми, без ашланышабыз, ләкин шулай дус булып калабыз харап. Әйе. Юк, ашланышы дигән сүз түгел. Күбрәк Руслан җитәкче булар, безне сүгә инде, ярашлы дип әйт.
Sizde su fayda yok нәрсә. Сез үтә дәрәҗәле артистлар һәммәгез дә профессионаллар үзегез эшли. Менә балаларга шундый тәрбияви эшчәнлек алып барасыз балалар арасында. Үзегезгә шуннан нинди дә булса йогынты, нинди дә булса тәэсир итәме менә шушы үзегез камилләшә барасызмы? Балаларга тәрбия бирү нәтиҗәсендә. Ниндидер үзгәрешләр барыбыр тоясыздыр бит үзегездә дә. Әлбәттә, бу ике яклы. Ике яклы. Без нидер мәгълүмат җиткерсәк, кешедән нәрсәгәдер этәргеч ясасак, алар да безгә этәргеч ясыйлар. Менә шул нәрсә инде критика дибез, әйбәт. Тәнкыйть дибез, әйбәт. Тәнкыйть безгә этәргеч ясый. Безгә тамашачының нәрсә реакция дибез, әйбәт. Мәсәлән, концерт куябыз. Бу номерда ничектер кул шапмадылар, азрак кул шаптылар, әйбәт. Үтемлелеге азрак. Үтемлелек. Без инде шуңа карыйбыз. Менә моны үзгәртеп карыйк әле. Моны үзгәртсәк ничегрәк булыр икән? Без әлбәттә үзебездә эшлибез һәр вакыт. Килешеп икенче яклап кына әйтәсем килә, балалар кайвакыт шуның кадәр кызыклы. Аларның бит фикерләве башка гомумән. Кызыксынган баланың соравы үзе кызык. Кайвакыт шундый читен хәлдә каласың. Әничә бу булай? Шундый гади сорау бирәләр. Үзегә сорау биргән булмаган була. Әничә бу уен коралдан бәйле менә бу сорауны биргәнебез юк икән. Без шуннан соң кайтып эзли башлыйбыз, язабыз. Киләсе юлы без инде рәхәтләнеп авыз тутырып җавап бирергә. Укытучы да өйрәткән процесста өйрәткәндә өйрәнә, үзе дә өйрәнә диләр, шуның кебек инде. Әйдәгез гастрольләр турында сөйләшик әле егетләр. Бик рәхәтләнеп. Әйдәгез әле сөйләгез әле бик рәхәтләнеп. Башлык шуннан без бит Казан Татарстан белән генә чикләнмибез. Без ни өчен төрки халыклар ансамбле буларак алдык, чөнки тамырларны карасак, безнең материаллар шул уен кораллары дисен, шул җырлар үрнәге, менә борынгы җырлар, алар бит инде татар белән генә чикләнми. Якынайганнан якыная барабыз. Без менә хәзерге көндә дә әле безнең бар шундый бәхәсләр тәгә татар башкы җыры дигән булып китмәйме? Һаман ничәптер шуңа бәйләнеп. Бит карасаң анда Кырым татарларының репертуарын кыргыз, казак якынайганнан якыная, шуңа күрә без чикләнергә булмадык. Менә шуның аркасында киңрәк алганга күрә безне чакыра башладылар, хәтта Европа гына түгел, анда мәсәлән Африкаларга да барып кайткан чак булды. Кытайларны, Финляндия, Венгрия бу якларны карасаң. Шулай йөрибез. Менә Аллага шөкер, кайда гына бармыйк, без үзебезнең йөзне күрсәтәбез. Татарстандан яклыйбыз. Канәгать булып калды. Әле өстәвенә бу соңгы елларда әйтергә кирәк, безнең мәдәният министрлыгы бик нык күрә башлады эшләргә үзенә һәм яхшы бәя бирә башлады. Зур чараларга инде үзебезне чыгара башладылар. Бу зур ышаныч. Җаваплылык, әйе. Мәсәлән, шулар соңгыларның берсе Кыргызстанда үткән Бөтен дөнья төрки халыклар фестивале булды. Уеннар. Ул Олимпия уенның икенче төре, шуның хәтле без анда барып үзебезне күрсәтеп Татарстандан яклау белән түгел, анда инде җитәкчеләр, менә күптән түгел продюсер, шул чараны оештырган продюсерлар безгә шалтыратып үзләренең кызыклы тәкъдимнәрен ясады. Ләкин аннан кала әле біз шуннан барып күпме материал әле алып кайттык. Хәтта булды фольклор экспедиция буларак татар риваятлар язып алып кайтып аннан. Үзебезнең Кыргызстанда яшәүче татарлар белән күрешеп риваятлар сөйләшеп, аны кызык нәрсәләр инде. Сөйләп бетерерлек түгел. Сез шулай ерак гастрольләргә барганда тулы ансамбль булып барасызмы? Гомумән ничә кеше сезнең ансамбльдә һәм кечкенә труппа бармы? Ситуациягә карап. Менә кайда бу җавап бирде инде. Юк, 12 кеше без бүген көндә, шулаймы? Безнең состав һәр вакыт үзгәреп тора. Тулай алганда ансамбльдә 12 кеше, ләкин төп состав, сәхнәдә эшләү составы 5-6 кеше инде. 5-6 кеше, әйе. Ләкин безнең ике состав бар. Менә төп состав безнең интерактив состав дип атыйм инде. Безнең артистлар универсаль. Шул вакытта уйныйлар да, җырлыйлар, бийләр дә. Халык белән дә. Әйе, халык белән дә эшлиләр. Инде тагын бер состав бар, безнең тере башкару составы. Ул без читтән музыкантларны чакырабыз, җитмәгән музыкантлар. Ләкин без теге хезмәт хакы белән тәэмин итә алмыйбыз. Шуңа күрә инде без дистанционно эшлибез дип әйтим. Кирәк чакта без җыелабыз, репетиция ясыйбыз, барып чыгыш ясап кайтабыз. Менә шундый состав, икенче состав. Хезмәт хакы дигәннән генә артистларга күзләреннән күрдем. Иң кызыклы сорау. Без бит инде беркем карамагында да түгел. Үзебез күрәбез, ләкин бу очракта менә тагын тәнкыйтьчеләр бик зур роль уйный, әһәмият. Алар безгә ярдәм йөзеннән әйтәләр бит, ничек үсәргә, кайда үсәргә, шулай кайда чыгым, кайда керемле бу яктан хезмәт хакын, кайда исем өчен барырга кирәк. Безгә нык ярдәм итәләр һәм шунысы кызык, безнең акча системасы эшләде, артист хезмәт хакын алды.
Репетициялар әлбәттә безнең бушка бара бит инде. Менә монда төп факторны уйный кешелеклелек дигән әйбер. Кеше сәнгать өчен дип янып йөри икән, аңа акча икенче урында була. Шул ук театрда эшләүчеләр диек, мәсәлән, нәкъ шул ук хәл. Нәкъ шулай Эльмир. Театрда да бит кешеләр инде Фанатлар, Фанат, чын чын фанат. фанатлар, Фанат гомумән буларак. сәнгатьтә шулай бит инде ул. Җыр өлкәсендә театр һәм башка өлкәләрдә, Менә рәссамнарда. зур теләк, ышаныч, дәүләт шундый күтәреп алса, безгә җиңелрәк булыр иде. Син камерага карап сөйлә инде алар дисәң. Булыр, иншалла. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген студиябездә кунакта риwayat этно төркеме вәкилләре. Егетләр, менә шушы борынгы җырларны, йолаларны сез табып чыгарып, актарып чыгарып, эшкәртеп, аның эшкәрткәндә асылы югалмыймы аны яңартып җырлаганда? Әлбәттә, әсәрне алганда үзебезчә без аны эшлибез. Үзебезчә. Менә шул үзебезчәләткәндә аның фантазияны өстибез, әлбәттә, ансыз булмый. Ну, менә мәсәлән, борынгы җыр нинди җыр ул борынгы? Болгар чорындагы җыр нинди җыр? аның асылын бер кеше дә белми Бер дисезме? кем дә белми. Берне язылмаган ул. Ниндидер теге аңлатмалар калдырганнар инде, ниләр, сәяхәтчеләр калдырганнар. Ләкин аны барсын да без үзебезнең фантазиягә гына нигезлибез. Фантазия түгел. Без башка төрки халыклар үрнәкләрен алабыз. Аларда инде борынгы музыка булган. Шуңа нигезләнәбез. Безнең заманча борынгы җырларга, шул мәсәлән тәфкиләүче җырларга таянабыз, әйбәт. Нинди форматта булган, шуңа нигезләнәбез. Мин монда әзрәк кенә үземнең карашым бар. Барчык шуннан ул материалны каян булса табарга кирәк бит. Күбрәк безнең бу юнәлеш белән килешәм. Руслан үзе шөгыльләнә, шәхсән барып кайта, анда перимнәргә хәтле барып кайтты инде ул эзләп материалны. Шулай ук ул белешә, кемнәр барып кайткан, ул материалны алган. Шушы материалны алгач без сөйләшәбез музыкантлар белән, нинди уен кораллары яңгырарга мөмкин бу чорда. Иң мөһиме һәм туры килергә тиеш. Шуннан соң Русланның бер тагын әйтә торган сүзе бар. Халыкка бирер өчен нинди булган шул форматта гына биреп булмый барыбыр. Барыбыр әзрәк авторский менә әйтте бит ул аны үзебез матурлыйбыз. Бу очракта ничек тыйымлыйбыз без? Аны мәсәлән 5 елдан соң әгәр ул материалны тапканса башкача тыйымлау, башкача бирү булыр иде. Менә бүген көндә ничек ул халык кабул итәр иде, шулай ук ничек ул теге асылдан бик ул хәтле бик нык ерак китәбез дип әйтмәс идем. Хәтта кайбер текстларны без махсус калдырабыз, ничек яңгыраган мәсәлән. Текст дигәндә мәсәлән безнең бар төш күрдем дигән әсәр, әле кешеләр ишетмә, төш күрдем аны әйтеш дигән. Сүзләрне әйтәләр анда. Мәсәлән, кунан куйның койрыгын авыз иткән бар микән мәсәлән. Хәзер кеше аңлап та бетермәгән нәрсә. Кунан, ул куян дигән Кунан куй ул 2 яшьлек сарык дигән мәгънәдә. Кунан куй. Мәсәлән, аңлашыла. Идел белән җаекның билен буган бар микән? Кем шуны табышмак? Кем Идел белән җаекның билен буган? Идел белән җаекның билен буган сунарчы, кәрванчы, балыкчы дөресрәге. Менә шуны табышмак җаваплар. Менә кайбер җирләрдә без аларның материалны ничек бар шулай калдырырга булдык. Кайбер җирдә ул мәсәлән Окчатыр, ул безнең Кырым татарларының. Анда инде безнең колакка яңгырашлы сүзләр белән алыштырдык. Анда инде безнең галимнәребез, язучылар шул менә Шәмсия ханым безгә инде заман татар теленә матур итеп язды. Яраклаштырырга ярдәм итә. Кеше аңлый бу сүзне. Әйе, асылдан да китмәйбез, ләкин аңлаешлы да әйтәбез. Менә ул вакытта без карыйбыз теге кайсы өстенрәк менә бу вакытта дип. Менә шушы борынгы җырларга бизәкләр өстибез дидегез. Сез җитәкче буларак үзегез генә эшлисезме бу эшне? Әллә инде сез барыгыз да бергә күмәк эшме бу? Нинди уен кораллары, нинди бизәкләр, кая нинди мелизматика, нинди сүзне кайсы сүзгә алыштырабыз? Үзем өстәп кенә әйтим, Руслан шундый җитәкче буларак бер яхшы гате бар. Ул иң башта музыкантларга бирә. То есть без әйттек бит инде ансамбльдә бар профессионал музыкантлар, шул мәсәлән Илнар Сафиевның әйтә. Партитурлар Ул ноталар белән код язып, чөнки киләчәктә кем белә, бәлки җыентык чыгарабыз. Шу нигезендә. Әсәрләрен тупларында. Мин әлбәттә инде ниндидер әсәрне алган вакытта мин киңәшләшәм галимнәр белән, музыкантлар белән, бөтен кеше белән. Һәм инде ниндидер карарга килеп, шундый рәвештә эшлим. Эш җиңелләрдән түгел. Мәсәлән, мин һаман попурины инде елдан артык попури ясый алмыймын. Мин сүгәм Руслан, әйдә чыгарга вакыт тизрәк. Мин ялган әйбер сөйли алмыймын, ялган эшли алмыймын. Миңа дәлилләр кирәк, миңа нигезләнергә кирәк. Мин теге кайндыр кешеләр эзләп, бунсыннан сорыйм, моны белми, икенче кешедән сорыймын.
Монсы аз гына белә. Менә шулай итеп эзләнергә туры килә. Администратор буларак урсаңга нитәм, әйдә чыгарга кирәк, сәхнәгә Кирәк, яңа кирәк. материал Халык сорый кирәк. дисең Халык сорый, әйе. Ничектер уртасын табабыз инде. Менә халык җырлары, фольклор дигәч, күп кеше бит инде шундый җитди башкару, ниндидер нафталинга төрөнгән башкару күзаллый. Сезнең менә шул Акчатыр клибын гына карасаң да, ул шундый юморга, шаянлыкка нигезләнгән. Менә шушы шаянлык, юмор сезнең ансамблегызнең, төркемегезнең эшчәнлегендә нинди урын алып тора? Юморсыз булмый инде дуслар. Ниндидер авыр ситуация булмасын, аны теге шаяртып та уздырып җибәрергә була. Булай торып утырырга да була. Шуңа күрә инде юморсыз һич шиксез булмый. Әлеге Акчатыр клибына килсәк, ул кемнең идеясе менә анда Илмир инде анда кыз булып та киенә, кем булып кына киенми? Дөрес әйткәндә, бу идеяны безнең клип төшерүчеләрнең идеясе. Безнең анда, мәсәлән, Алмаз Асгадуллин шундый шатакарман каршы килде. Юк, мин киенмим, мин мусульман кешесе нәрсә. Без аны аңладык. Без аны Юк, идеяны барыбер әлбәттә үзебездән булды, инде күбрәк инициатива да инде бу очракта. Менә образларны һәр кеше үзе күпме булдыра, артист буларак инде. Кем ничек булдырала, әйе. Кайбер әйберләр үзебез заманча менә төшерергә килгәч, шунда ук та туды. Без аны рәхмәт ясын режиссерларга, алар безгә каршы килмәде. Мәсәлән, шул эт белән анда әйтәм бит үземнең образга килгәндә. Анда бер кызык кадр, ул эпизод кына, ләкин ул бик матур чыкты. Руслан анда егыла, артта таба һәм кире торганда икенче костюм белән килеп баса. Менә шундый вакыт, ләкин шуна җыела инде бөтен. иҗат әһелләре җыелган җирдә һәрвакыт инде теге оекам шишмәсе ага диләр. Син булган җирдә бигрәк тә инде Илмир. Субханалла. Егетләр, үзегезнең эшне рекламалап күрсәтегез әле берничә җөмлә белән. Ни өчен менә минем балам укыячак мәктәпкә, мин нәкъ менә сезне чакырырга тиешмен? Бүгенге көндә һаман бәйләнәбез, тегесе, монсы, тел, дип әймә. Бернинди проблема юк. Менә бу очракта үзеңнән башларга кирәк. Син беләсең, нинди юнәлешкә барырга кирәк. Димәк, син шушы юнәлешкә баланы тартырга тиеш. Сәнгать икән, димәк, балага матур сәнгать, мәдәният күрсәтергә кирәк. Спорт икән, димәк, аңа яхшы спорт юнәлеше. Шуның кебек, мин тәкъдим итә алам балаларга яхшы сыйфатлы дәрәҗәдәге уен коралларында торган, шундый музыка яңгыраткан матур ансамбль каратырга. Әлбәттә, мәктәп программасы 45 минут булсын, зур концертлар булса 2 сәгатьләр, мәсәлән, районнарга, авылларга чыкканда. Бала әгәр дә күрә икән, хәтта әти әнинең без концерттан киләләр, менә безнең балабызга шу уен коралын сатып аласы килә. Номерлар алышабыз, чөнки без мастерлар белән бер турдан-тур элемтәдә. Ул аларга арзанрак та була өстәвенә, сыйфатлы инструментлар без вәгъдә итәбез. Менә шуның аркасында Риваят этно төркеменә концертларына килергә кирәк һәм концертларга чакырырга кирәк. Бу безнең киләчәк, монсыз яшәп булмый. Димәк, тарихын белмәгән халык, тарихын белмәгән кешенең Үткән белмәгән кешенең киләчәге юк диләр. Әйтәләр бит, әйбәт, кош оясында нәрсә күрә, очканда да шуны эшләячәк. Шулай тәрбияләячәк балаларын. Шуңа күрә, әгәр балалар тәрбияләнәләр икән, менә шундый мөхиттә, милли, дини, тарихи мөхиттә тәрбияләнәләр икән, димәк, алар да шундый тәрбияне бирәчәкләр балаларга. Мөхитне сөйләп түгел, күрсәтеп бирергә кирәк. Анда музейларга барырга кирәк. Менә мәсәлән, телне өйрәтәбез диләр. Телне менә улай указка белән төртеп кенә аны өйрәтеп булмый. Ул мәсәлән ел саен авылга кайта икән, ул телне ишетә икән. Мәсәлән, урысча эндәшә, аңа татарча җавап бирә. Мин рус телен белмимен. Дәвамийләр гадәттә шулай. Татарча өйрәнергә. Менә шул мөхиттә тәрбияләргә кирәк. Ул мөхитне тудырырга кирәк. Менә баланың дәваниләре юк икән авылда, менә шәһәр кешеләре. Балалар бакчасына күбрәк шундый матур программалар. Татар лагерьлары шулай. Программага нигән түгәрәкләргә бирсен шундый түгәрәкләр. Биюм ул, җырм ул. Бүгенге көндә бик күп мөмкин шулай үзебезчә татарча тәрбияләнә торган, татарча милли мөхиттә тәрбияләнә торган балалар бакчасы. Шулай ук мәктәп дисең, татар лицейлары дип әйтик. Шул ук лицейларда аның кызыгы шунда, шул ук лицейлар тора үзебезнең татар, мәсәлән, театрлары белән, татар матур риваят этно төркемнәре белән. Төрле үзебезнең татар спортсменнарын чакыралар. Менә ул миллилек шуннан барлыкка килә. Үрнәкләр күп булырга Һәр тиеш. кеше үзеннән башларга тиеш. Әлбәттә, бергә дә булырга кирәк. Һәм һәр кеше үзенә дә карарга тиеш. Әйтәләр, кем син татармы? Мәсәлән, синең әгәр әби бабаң татар була, син татар буласыңмы? Мин әйтәм, юк. Әби бабаң татар булудан татар түгел. Синең әгәр оныкларың
татарча белсә, менә син вакытта татар буласың. Чөнки син сакладың, милләтне сакладың дип. Субханалла, егетләр, бик зур рәхмәт сезгә шушы акыллы фикерләрегез өчен, позитив энергиягез өчен. Рәхмәт, шулай иҗатта тагы очрашырга насыйп булсын. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлаша. Бүген бездә кунакта риwayat төрки халыклар этникасы һәм һөнәрчелеге төркеменең асыл егетләре булды. Рәхмәт сезгә, егетләр. Рәхмәт бик зур дуслар, мин уйлыйм безнең очрашу алла бирсә соңгысы булмас. Киләчәктә дә очрашырбыз. Без үзебезнең нәтиҗәләрен сезгә сөйләрбез. Инде тамашачы белән аралашу ноктасы сезнең белән булыр. Бик зур рәхмәт. Артист кешенең һәрвакыт юлда булуы фарыз. Шуңа күрә һәрберебезгә дә хәерле сәгатьтә. Амин, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә шуның белән шул, киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.